Урта мектептен соң Филиза Йоршоллы педагогия институтына юл тота. Укыган чорда практиканы Тотбүләр урта мектебендә һәм Йоршоллы гимназиясында үтә. Укуын тәмамлагач, Филиза яңа карамалы башлангыч мектебендә эшли башлый. Көндә яңа кешеләр белән очрашасың, көндә яңа төрле чаралар оештырыла. Көндә яңалык камтылып яшибез бит инде без. Шуңа күрә клуб эше миңа бик ошап китте дә инде. Хәзер мин 20 елга якын клубта эшлим. Филиза кечкенә генә авылга җанырды диләр. Чараларда, бәйрәмнәрдә авылның яше дә, карты да бик теләп катнаша. Филиза җыр телле, актив һәм бик ярдәмчел булуы белән аерылып тора диләр аның турында авылдашлары. Кешегә юл таба белә, тел ачкычы бар аның кешегә. Менә шуңа күрә аңа клубына да яхшы йөри торганнардыр инде. Биючеләр, балалар, олылар хәзер йөриләр клубка. Һәр вакыт үзен яхшы яктан гына күрсәтер безгә Филиза. Менә шул бәләкәй генә авылны да бер ушка җыеп, бөтенесен дә белеп, оештырып, бик матур иттереп, мәдәни чараларны яңадан төрлесен яңа формаларын уйлап эшләп чыгара. Аннан соң бәләкәй генә авыл булса да, анда бөтен зур авылдагы кебек чыга аларның бәйрәмнәре. Филиза җитәкләгән яшь йөрәкләр ансамбле тамчы бию түгәрәге һәр вакыт матур чыгышлары белән сокландыра. Һәр авылга үрнәк мәдәният учагы конкурсында яңа Карамалы авылы клубы ел саен беренче өчлеккә керә. Бу клуб мөдиренең тынгысыз эшенә зур бәя булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.